Хәрби олимпиада хәрби оркестрның тантаналы көйі белән башлана. Барабан һәм быргылар тавышы бу чараны тагын да мәртәбәлерәк итә. 7-й всеармейская олимпиада курсантов по военно-профессиональной подготовке для проведения церемонии торжественного открытия построены. Мәскәү, Санкт-Петербург, Омск, Калининград, Краснодар һәм башка шәһәрләрдән командалар килгән. Илсаф Хәбибуллин Сызрандагы хәрби авиация училищесында 2нче курста укый. Татар егетенең Казанга беренче килүе бик дулкынланам ди. Бабасы шушы яктан. Илсафның әзерлеге дә, кәефе дә яхшы. Әзерләнеп килдек. Мин үзем катнашам атышуда, осталыкны күрсәтәм. Минем абыем военный, шуңа мин дә сайладым шул елны. Минең инде бу беренче олимпиада түгел. Былтыр без катнаштык Мәскәүдә. Быел килдек җиңәргә дип Казанга. Егетләр белән бер рәттән гүзәл затлар да хәрби олимпиадада катнаша. Альбина Диңгезче Калининградтан килгән. 7 ел карате белән шөгыльләнгән кыз хәрби юлны юкка гына сайламаган. Минем бабам өлкән мичман, балачактан хәрби киемгә кызыга идем. Монда килү өчен командага эләгү бик авыр. Иңнәрне генә сайлап алалар. Физик әзерлеккә дә, белемгә дә карыйлар. Тырышып әзерләндек. Көн сайын иртән 20, кичен 10 чакрым йөгердек. Мондый олимпиада 7нче мәртәбә оештырыла. Россия оборона министрлыгының 31 хәрби уку йортында белем алучы 200-дән артык курсант көй сынашачак. Для нас большая честь. Безнең өчен мондый дәрәҗәле ярышларны кабул итү зур горурлык. Монда илнең хәрби уку йортларындагы иң алдынгы югары әзерлекле вәкилләр җыелган. Сезнең уңышка ирешүегездә бернинди шик юк. Үзегез белем ала торган уку йортларын лаеклы рәвештә тәкъдим итегез. Җиңүләр телим. Татарстан хәрбиләре безнең республика кабул итүче як булганга олимпиадада катнашмый. Тәртибе шундый. Каждый вуз представит свою команду. Бу ярыш сезне берләштерәчәк, белемнәрегезне, осталыгыгызны арттырудан тыш яңа дуслар да табарсыз. Хәрби олимпиадада катнашу ул зур җаваплылык. Уңышлар сезгә. Төрле төбәкләрдән килгән егет кызлар бүген фәнни яктан үзләренең белемнәрен күрсәтә, ә инде иртәгә чын ярышлар башланып китәчәк. Казанның танк училищесы полигонында ату, каршылыклар аша йөгерү, хәрби техника белән идарә итү һәм башка төрләрдә җиңүчеләрне ачыклыйлар. Ярышлар бер атна дәвам итәчәк. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.